Хайырлы күн, исәмесез коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без яңа дәвер заманча татар музыкасы проекты турында сөйләшәбез. Безнең спикерлар белән таныштырыйм. Алсу Таҗетдинова, проектның идея авторы һәм җитәкчесе, проектның генераль продюсеры Рамил Таҗетдинов, проектның арт-директоры, җырчы, музыкант Альберт Исмаил һәм пиар-директор, шулай ук җырчы Миләүшә Сафина. Исәмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде беренче сорау Рамил Алсу, сезгә булыр. Чөнки сез бу проектның идея авторы, шуңа безнең беләсе килә бу проектның мәгънәсен, аның максатлары турында сөйләсәгез иде. Рәхмәт итегез. Хәерле көн. Инде яңа дәвер проектының хәзер безнең старты, башы дип әйтик, яңа дәвер проекты турында сөйләп китәм. 30 август көнне Иске Татар бистәсендәге сәхнәдә заманча татар музыкасы өр-яңа проекты, яңа дәвер концерт презентациясы узачак. Концертта төрле жанрларда иҗат итүче музыкантлар, авторлар, композиторлар тере тавышка чыгыш ясаячак. Жанрларга килгәндә инде алар төрледән төрле, безнең татар музыкасында төрле жанрлар бар. Менә аларның вәкилләре нәкъ безнең проектның вәкилләре дип әйтик. Безнең инде төп максатларның берсе, максатларга килгәнчә әйтеп үтәсем килә, 30 август көнне узасы концерт презентация, ул безнең зур масштаблы проектның бары тик әле башы гына. Хәзер сөйли барысында сөйләрбез. Инде төп максатларның берсе, ул музыка өлкәсендә замана белән бергә атлаучы күрше республикалар, Россия, СНГ, дөнья күләм музыкаль ареналары өчен гадәти булган күренешне үзебездә дә булдырасы иде. Һәм моның өчен әлбәттә мәдәни мөхит барлыкка булдырырга кирәк. Заманча татар музыкасы үсешенә ярдәм итә торган шартлар булдыру бик тә мөһим һәм бу бүгенге көндә бик кирәкле күренеш. Мәдәни мөхит булдыру өчен инде ул әлбәттә берләшергә кирәк. Бүгенге көндә нәкъ шундый команда безнең берләшеп килә һәм көннән-көн без күбәябез. Бик шатмын моның өчен бу проектның җитәкчесе буларак, чөнки бу проектны 2014 елда біз башладык Булгар радиосында. Мин анда алып бардым авторлык тапшыруымны. Программага килә иде төрле жанрларда иҗат итүче, заманча татар музыкасында иҗат итүче вәкилләр. Тере тавышка җырлый идек. Программа бик кызыклы уза иде һәм шулай ук инде отзывларда бик яхшы иде. Әлбәттә бу проект бүген кичә генә килеп чыккан проект түгел. Без бу проектның башлап җибәрергә, старт бирергә дип әйтик. Берничә еллар килдек һәм безнең командада да безнең һәрберебезгә алсак, за плечом дип әйтик, бик зур тәҗрибә һәм концепцияны шулай без берничә еллар төзедек, шундый дөрес һәм урынлы булыр өчен, әлбәттә без барсында уйлап ишетеп башлап җибәрдек. Премия буенча инде Рамил Таҗетдинов сөйләп китер. Хәерле көн, кадерле дуслар, рәхмәт килгәнегез өчен. Бик шатбыз, шундый зур резонанс, общественностьта безнең проект вызывает, конечно. Мин татарча бик ят сөйләмәйм, русча белән әзрәк. Кушырмын әле. Рәхмәт итегез. Мин үзем күп проектлар белән занимался, российский международный уровень, то есть менә озак проектлар, международный танго фестиваль, до этого Дмитрий Нагиев белән шул автобитваны эшләгән идек. Тагын мусульманский кинофестивальнең продюсеры булдым бер елны. Мені Алсу бу идея белән заразила дисәм була. Мин үзем дә җырчы, минем җырны Нагиевның фондын алдылар, гимн итеп. Үземнең видение бар инде. И ничек карасаң да татар телен саклар өчен бу проект кирәк, потому что яшьләр безнең тыңлайлар, российский җырларны, чит ил җырларын тыңлайлар күбесенчә.
біздің татарда өзіміздің саунд болса качественно на международном уровне конкурентоспособный, то біз, я думаю, через современную татарскую музыку сохраним язык прежде всего, культуру, можно сказать. Самая главная миссия проекта – это объединить тех людей, которые занимаются конкурентоспособной татарской музыкой современной, объединить профессионалов, также поддержать молодых ребят. То есть на основе проекта мы создаем социальный продюсерский центр, который в дальнейшем будет безвозмездно помогать ребятам, у которых нет возможности записать песни, клипы снять, допустим, ну, продвижением самих себя заниматься. И поэтому мы, объединив усилия с профессионалами, мы хотим помогать молодым ребятам. И тем более, мы знаем, уважаемый президент Рустам Нургалиевич айтмашлей, татар эстрадасын көтеруге керек, яңа дәрежеге. И шел бір цель, одна из целей именно в этом. В дальнейшем ежегодно будет летний фестиваль, где будем приглашать со всего мира представителей татарской современной музыки. И каждый год планируем, вот первую премию сделаем. В 2018 году будет премия, первая премия Яңа Дәуір, именно для тех, кто занимается татарской современной музыкой. Ну, чтобы мотивировать молодых ребят, ладно, поощрять как-то. Будет комиссия, специально созданная из авторитетных деятелей культуры и искусства. Вот, но об этом чуть позже. Вот самое главное сейчас цель рассказать о том, что будет концерт-презентация 30 числа на Старой Татарской Слободе в День города. Также будет блок на основной сцене, где чаша, центр семьи Казан. Вот пока в двух словах так. Спасибо. Рахмет. Хаминде менә сорау мөгаен Альберт Исмаил сезгә булыр. Ни дәрәҗәдә кызыксыну бар яшь музыкантларда, бәлки инде тәҗрибә туплаган музыкантларда, менә мондый проектларда? Исәнмесез, кадерле дуслар, кунаклар, коллегалар дип әйтәсем килә, чөнки без инде 12 ел буе музыкантлар һәм журналистлар бердәм эшләп киләбез. Рамил белән Алсуны мин күптәннән беләм. Алсуны шул яңа дәврдә, яңа дәвр дигән тапшыруны алып баручы буларак, Рамилне инде без дус, без аның белән күптәннән дус. Инде миңа шалтыратканда һәм бу идеяны тәкъдим иткәндә, мин инде аны ике куллап кабул итеп, шул эшкә җигелдем. Һәм бик сөендем, чөнки именно аларның кулларыннан килә торган әйбер бу. Чөнки Рамилнең үз тәҗрибәсе бар, Арсланның үз карашы, үз фикере, үз мнениесе бар, видениесе бар. Һәм мин әлбәттә шушы кызык фикергә, кызык хәрәкәткә кушылдым. Мин һәрвакыт кушылам төрле хәрәкәтләргә. Шул 2005 елларда башланып китте ул безнең альтернатива дигән нәрсә, аннары шул. Инде мондый фәлсәфи сорау биргәч, без бераз шул фәлсәфәгә китеп карыйк. Мин гомумән музыка турында бер-ике сүз әйтәсем килә, чөнки без музыка белән эшлибез. Музыка сәнгать өлкәсендә иң эмоциональ, иң хисле төре. Кеше киноны карамаска мөмкин, яки рәсем сызмаска мөмкин, ләкин музыканы без көн сайын ишетәбез һәр вакытта. Музыка безнең гипермаркетларда да ишетелә, кафега кирсәң дә ишетелә, телевизорны кабысаң, рекламаларда, джингларда, җырлар, төрле телләрдә. Һәм шушы зур музыка дөньясында без үзебезнең милли татар музыкасы белән шөгыльләнәбез, татар җыры белән шөгыльләнәбез. Һәм ул шундый күп төрле булгач, безнең эстрадада да, сәхнәдә төрлелек булырга тиеш дип саныйм. Безнең бер яктан төрлелек, икенче яктан бердәмлек. Бер-беребезгә төрле жанрда эшләүче музыкантларга, җырчыларга без дус күзе белән, хезмәттәш, коллега күзе белән карыйбыз. Һәм бер кайчан да без душман итеп кабул итмәйбез. Төрле провокацияларга карамастан. Шуңа төрлелеккә килгәндә,
менә беренчедән мин альтернатива кушылып киткәнем кайчандыр. Аннары төрле проектларда катнаштым. Мәсәлән, дини җырлар Ильяс Халиков белән эшләп алдым. Гали Аскаров Ринат шалтыратканда армейский җырлар ясыйга әйтәм, әлбәттә, аларны да эшләргә кирәк. Элвин Грей гитарист кирәк дип шалтыратканда, әлбәттә, Элвин Грейга да гитарист кирәк. Арысланны шалтыратып, безгә арт-директор кирәк дигәч, әлбәттә, арт-директор булып та бу эшкә җигелергә мин әзер. Шуңа монда әллә нинди искиткеч яңалык юк. Безнең җырчылар, сезнең җырчылар дигән юк. Бөтенесе уртак. Барысын да кабул итәбез, барысын да чакырабыз хезмәттәшлеккә, бердәм булып, бергә эшләргә. Әле күптән генә түгел әнием килеп китте Казанга. Әнигә Казанның татарлыгын күрсәтәсем килде. Кремльгә бардык, әлбәттә. Аннары төрле архитектура биналарның мигъмари күрекләрен күрсәттем. Ләкин музыкага килгәндә бернинди афиша күрмәдем мин. Салават абайдан башка, Аллага шөкер, Салават абайыз бар, хотя бы. Нидерланда, Линдалар, Алексеевлар, тегесе монысы, каясың безнең татар музыкасы. Мин теләрим шунда һәр адым сайын төрле жанрларда иҗат итүче артистларның афишасы эленеп торсын ул. Мәсәлән, һәм һәрбер кешенең үз зәвыгына туры килеп, шул концертка барлык мөмкинлек булсын. Әниемне Салават концертына алып барырым, ләкин әнием Салаватны яратмый, кызганычка каршы. Не повезло безгә. Әле кириләре, но хәзер ул өлкәләрдә нидер хуҗалар барлыкка килә. Күрәсең, шулай кешенең биологик табигаты шундый бәлкидер. Нидер өлкәдә эшли башлыйлар да, шул бер дигән шәп идея үсә, аннары катып кала. Чөнки коррупция барлыкка килә, акча, аннары төрле связьләр, тегесе монысы төрле сәбәпләр. Һәм шуңа күрә менә шуңа карамастан төрле һәр вакыт яңа ниндидер идея килеп чыгара тиеш. Һәм бу яңа идея. Шуңа күрә барыгызны да котлыйсым килә, үземне дә котлыйм. Яңа сулыш белән тагын бер эшләп карыйк. Әлбәттә, киләчәктә төрле идеялар барлыкка киләчәк. Бүтән кешеләр, аларга да булышырбыз. Ләкин бүгенге көндә менә шундый идея бар икән. Аннары безнең хөкүмәтебезнең фатихасы да булгач, безнең менә дигән ТНВ каналыбыз хезмәттәш булгач, ник эшләмәскә? Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Инде сорауны Миләүшә Сафинага да бирик, ул популяр татар җырчысы. Шушы проектка пиар-директор булып килгән. Моның сәбәбе нәрсәдә, Миләүшә? Исәнмесез, хәерле көннәр. Мине бу проектка шулай ук чакырды Алсу Таҗетдинова. Без инде 2014 елда ул мине шулай ук чакырган иде Болгар радиосының үзенең тапшыруына. Без ул вакытта Альберт белән килгән идек. Анда шулай ук гитарага без тере тавышта җырладык. Күңелле тапшыру иде. Һәм шушы ничә менә 3 ел үтте. Мин аның артыннан, аның эшләү артыннан кызыксынып карап тордым. Ләкин мин инде үз күзлегемнән сөйлим бу проект турында. Гомумән үземнең творчество турында сөйлим. Инде мин мәдәният университетын бетердем, җырчыга укыдым. Шулай ук мин үземдә җырлар иҗат итәм. Ләкин менә ничә ел инде җырлар иҗат итәм. Кызганычка каршы түгелдер инде, бәлки мин үз стилемдә эшләргә тырышам. Миңа ниндидер чикләр куярга тырыштылар, әлбәттә, Миләүшә, әйдә шушындый җыр яздыр, шушындый җырлар бездә күбрәк популярлык. Мәсәлән, нинди ул? Мәсәлән, шул ук теге акча эшләре өчен инде җырлыйлар бит, инде җырчылар бар, ул бит инде безнең EP. Нинди җырлар ул? Акча эшли торган. Туйларда җырлар өчен. Әйе, шул ук баянга кушылып, шул ук бер төрле аранжировка ясатып, һаман бите башка менә хәзерге безнең популяр җырчылар шикелле мин каршы килмим, әлбәттә, кеше җырлый үзенә ошаган җырларны. Ләкин мин алай итеп яздыра алмадым. Мин тырышып карадым. Миңа әйттеләр, Миләүшә, син менә бер җыр бар минем шундыйрак стильдә, Миләүшә, бу сиңа
ничектер непривычно сине мондай җырда ишетергә диделәр. Һәм шуннан соң мин шулай дәвам иттем үз стилемдә эшләргә. Ләкин менә читенрәк концертларга эләгергә, чөнки һаман бер үк төрле рамкага куялар. Радиога эләгергә дә читенрәк. Һәм мине шушы проектка чакыргач, монда плюс нәрсә, безгә бернинди дә рамкалар куймыйлар монда. Монда һәр җырчы, һәр исполнитель, музыкант үз стилендә эшләргә дәвам итә. Әле мин менә афиша чыкты безнең кичә официальный шушы концертка 30-ына. Һәм миңа шундый сорау иң беренче булды. Инде сорадылар миннән: "Миләүшә, ты разве рок поешь?" диделәр миңа. Теге ничектер кабул итәләр безнең проектны рок стилендә, альтернатив музыка дип кабул итәләр. Мин әйттем: "Юк, бу алай түгел, мин рок җырламыйм, мин рок җырлаганым да юк. Мин үз стилем." Һәм мине шушы проектка чакырдылар, димәк, мин шушы проектка туры киләм. Ә безнең проектка төрле музыка туры килә бит, Алсу? Әлбәттә. Төрле направление. Әлбәттә, рәхмәт Миләүшә, синең сүзеңә дәвам итеп, инде безнең жанрларга килсәк, күпләрдә сорау туар. Альтернатив музыка күз алдына килер. Бик күп альтернатив музыкант проектлар, музыкаль проектлар башланган белүемчә. Ләкин монда безнең альтернатива сүзе, без ул сүзне гомумән кулланасыбыз да килмибез. Менә һәр көнне бу турыда сөйләшәбез, чөнки безнең концепция башка. Монда төрле жанрлар, заманча татар музыкасы турында сүз бара. Аңлатырга тырышып карыйм. Мәсәлән, bir-ике пример китерәм. Мисал, этно-джаз, фьюжн, поп, кантри, брит-поп, рок-баллада, неоклассика, поп-рок мәсәлән. Алар барысы да бер мәйданчыкта үсешәкләр. Аларның вәкилләре бар. Бүгенге көндә аерым-аерым әйтеп, аларның вәкилләрен шутлый башасаң, без бүген төнгә хәтлек утырачакбыз, алар бар. Инде безнең татар музыкасына тирәнрәк күз салып, шулай размышлять итсәк, дип әйтик, безнең проект буенча. Аңлатып китәм. Бу безнең күзлек. Бар безнең татар традицион җырлары. Бу безнең бу категорияга дип әйтик инде керә, мәсәлән, татар җырлары, безнең йөзе каршы булып торган халык җырлары. Алар яшәде, яшәячәк һәм бу безнең әйтәм бит иң зур бриллиантларыбыз. Бар шулай ук популяр эстрада, нишалар турында сүз бара. Бар популяр эстрада. Монда керә әлбәттә безнең легендар җырчыларыбыз, барлык Салават Фәтхетдиновлар, Хания Фәрхи, Зәйнәп Фәрхәтдинова һәм башкалар, хәтта Барс Медиа татар җырының вәкилләре. Бу популяр эстрада өлкәсе дип әйтик. Һәм бар безнең заманча татар музыкасы өлкәсе, современная татарская музыка. Бу өлкәдә омтылучылар, берән-сәрән тырышучылар, ниндидер зур, ниндидер исем үзләренә эшләгән вәкилләр бар. Ләкин берләшкән мәйданчык юк. Менә чыннан да безнең премияның да шул төп основасы дип әйтик, ул менә шушы мотивация булачак вәкилләргә тырышырга, тагын да развиваться итәргә, әлбәттә үз юлларыннан тайпылмаска, чөнки бик күп очраштым төрле группалар белән. Менә безнең ни формат бит, менә безнең ни дип хәтта группалар, төркемнәр таркалганы бар. Ни өчен? Чөнки ниндидер рамкаларда кысып татар музыкасын алай яшәп булмый. Бу бит много со временем идет. Вот современная музыка нәрсә ул әйтеп үткәнемчә, безнең күрше республикаларда, Казакъстанга карый һәм башка гомумән дөнья күләм карасак, бернинди рамкаларда нитүче юк, эшләү, кысучы музыканы. Для музыки нет границ дип әйтик. Һәм нәкъ шушы нишаны, современная татарская музыка нишасын без менә берләшеп үсешенә ярдәм итәсебез килә, һәм үзебезнең өлешебезне кертәсебез килә. Һәм без берләшергә, без ачык, безнең проект бик позитив кешеләр безнең командада, һәм без чакырабыз сотрудничать итәргә, һәм әлбәттә яңа вәкилләрне, авторлар һәм башкаларны без ачык һәммәгезгә дә. Рәхмәт. Рәхим итегез, өстисегез. Мен тоже тогда добавлю.
Ну, как вы видите, у нас в команде очень интересные люди. Их на самом деле очень много, все сюда не пришли, конечно. Многие готовятся к концерту. Вот хотелось бы добавить то, что Алсу сама тоже автор-исполнитель, у нее много песен, около 40 песен. Вот вышли из них где-то 3 всего, да, и несколько клипов. Также вот у Альберта очень много песен, вы знаете прекрасное его творчество. Есть новые песни, которые еще пока никто не слышал. Кстати, на концерте будет премьера этой песни, также у Алсу будет премьера. Милюша тоже споет свою песню уже немного более в другом, в новом виде, так скажем. Что я хочу добавить, да? Как правильно Алсу сказала, у нас не альтернатива, у нас, естественно, для нашего времени музыка современная татарская. То есть мы призываем всех общественных деятелей, музыкантов объединиться для того, чтобы создать среду культурную, чтобы мы, поддерживая друг друга, смогли вырасти, то есть сделать качественный татарский саунд, который, вот корейцы, допустим, сделали свой стиль, и по всему миру это слушают. Почему бы наши татарские песни могли бы звучать же они, то есть на русских радиостанциях, международных и так далее. Поэтому миссия большая, так скажем, и господин Аминов, Ильшат Юнусович, он недавно нас принял у себя и услышал идею. Он сказал: ребята, говорит, это супер, давайте развивать, вместе работать. И еще он признался, после того, как послушал песню Алсу, Альберта, Шурали у нас вот гости будут. Да, Озата. Озат, кстати, он участник многих международных фестивалей. То есть их-то по всему миру знают, а почему в Татарстане еще не признаны. Вот, он сказал, я, говорит, не знал, что у татар есть современная качественная музыка. И тогда мы совместно решили сделать телепроект на ТНВ, который запустим осенью этого года. Это будет тоже в новом формате, новая программа. Вначале мы общественность будем знакомить с представителями яркими, да, новых жанров, а в дальнейшем уже перейдем к конкурсу, голосованию, я думаю, и перейдем плавно к премии телевизионной. Хаминде әйтеп үтәсем килә, безнең ел буена шушы премияга кадәр, димәк, безнең 1 ел бар, 2018 елның. Ел дәвамында безнең концертный деятельность барачак, телепередача, шулай ук халык тавыш бирү, народное голосование безнең кушылачак. Системный эш безнең инде әле берничә елга төзелгән, эшләнгән, безнең конкретный күзаллау бар, конкретный план бар, һәм ничек дөрес алып барырга бу проектны инде әйтеп үткәнчә, җәй көне ул безнең Open Air ачык һавада летний фестиваль безнең бик зурлап үткәрә торган булачак без премияга кадәр. Премия әлбәттә инде ул үзе зур шоу, зур подача, көчле подача белән без аны бәлки Казанда, бәлки Мәскәүдә дә эшләргә без хәзер уйлыйбыз. Инде ансын тора-бара килеп җиткәндә хәбәр итәрбез. Со всеми, с кем мы встречались, им понравилась идея, вот, со всеми инстанциями Министерства культуры, помощника президента, вот Рустам Нургалиевич еще не принял. Понятно, у него плотный график. Надеемся, он нас услышит, потому что это именно воплощение его пожелания поднять уровень татарской музыки, эстрады на новый уровень. Есть прекрасный фестиваль, так скажем, в Узгороджиле. У нас чем отличается? У нас авторы, именно авторы поют свои авторские песни в новом стиле. Фестивальләргә килгәндә өстәп үтәсем килә, безнең менә дөрестән дә бик күп фестивальләр, татар җыры, Булгар музыкаль премиясе, Вахап әйтмәсәм дә бар кеше яттан белә инде. Әмма ләкин премия современной татарской музыки ул юк. Һәм менә шушы безнең максатларның берсе. Яңалык дип әйтик. Һәрбер бу безнең легендар дип әйтик фестивальләр, алар бик көчле, алар һәрберсенең үз юнәлеше, үз идеясы һәм барлык фестивальләргә уңышлар телибез. Чөнки кайсын алсак та, кайсында популяр эстрада, татар моңда безнең халык җырларына акцент бирелә. Бу төрле юнәлештә татар музыкасы үсү. Бу бик куанычлы күренеш һәм шулар арасында бер направление, бер юнәлеш булып, безнең проектта булачак. Без бирешмибез, без булдырачакбыз, Алла бирсә. Шул. Амин. Рәхмәт. Хәзер тагын бер сорау бирәм сезгә, журналистлар сорауларын әзерли торсыннар. Әлбәттә, менә бу проектны башкарып чыгу өчен нинди ресурслар кирәк сезгә? Кем ярдәм итә? Матди яктан һәм мораль яктан дейик. Беренче проектны үзебезнең көчләр белән эшләбез бу концертны. Күп музыкантлар на энтузиазме выступают.
Но все затраты мы пока своими силами, потому что нужно показать проект, презентацию сделать. В дальнейшем, конечно, рассчитываем на поддержку спонсоров, государства и, возможно, да, гранты какие-то. Дұрысын гына айтканда, біз енді мұны нықлап официально деп айтайық мөрәҗәгать итүләрне январь айынан башладык. Бу барлык Министерство культуры тегендә монда барысы да безне идеологически шунда ук поддерживать иттеләр. Безгә площадкалар предлагать иттеләр һәм әлбәттә ул площадкаларда без чыгышлар, безнең ясаячак без концертлар, презентация проекты булачак. Ул Министерство спорта и молодежи шулай ук без булдык, шулай ук идеологически бик ошаплар проектны. Һәм без менә булай күтәреп алуга бик шатбыз. Министерство культурага инде анда интернетта булган ничек дип әйтим нелер буенча кемдер әйтә Министерство культуры ярдәм итә, тегесе басы дип. Без бу проектны тагын бер мин дә әйтеп куям, үз көчебез белән башлап җибәрәбез. Дөресен генә әйткәндә шундыйрак сүз булды. Менә сез башлап җибәрегез, аннары без бәлки кушылырбыз менә ярдәм итү буенча. Мәсәлән, грантларга без биреп карый алабыз һәм башкалар безнең инде bütün юлларны карап, мөрәҗәгать итеп, без ярдәм эзләячәкбез. Рәхмәт, һәм инде сезнең сорауларга күчәбез, коллегалар, рәхим итегез. Сорауларыгыз бармы? Рәхим итегез. Болгар радиосы Чулпан рәхмәт. Менә сез әйттегез, яшь артистларны, җырчыларны үстерәчәкбез дип, аның өчен инде сез әйтмешсез, майдан кирәк. Менә шул төгәлрәк тәгаенләп әйтсәгез, нинди майдан сезнең үз язу, тавыш язу студиягыз бармы? Гомумән, нинди ТНВдан кала, нинди радиос белән телевизордан җыр яңгырамаса җыр түгел бит инде ул. Кайсы радиолар белән эшләргә, хезмәттәшлек итәргә сезнең уже планнарыгыз бар? Төгәлрәк сүзләр булса яхшырак булыр. Рәхмәт. Рахмат сұрауыңыз үшін. Біздің өзіміздің база болашақ будущем. Әлі пока жоқ. Біздің бар партнерлар, ойда біз өздірамыз. Озанда, Москвада, хәтта Америкада барлар дуслар. Кім болша бізге консультирует дегенде. Радио белән телевидение алганда біздің генеральный информационный партнер ТНВ һәм Радио Болгар бу мероприятие буенча. Проектның партнеры ТНВ, так как біздің будет телевизионный проект именно ТНВ, да, телевизионный формат. Вот, конечно же, интернета будет продвижение. Ресурслар активно пкеле, то есть предлагают разные варианты взаимодействия, разные органы, так скажем, власти. И олабирсам на интернет-радио үзебезнекен эшләсе килә, где будет чисто бизнес контент, небольшие передачи и так далее. Һәм менә 30 август көнне үтәсе концертка сәгать ничәгә килик без карарга? Ул җанлы концерт булачак бит, ул хакта да әйтелмәде бугай әле. Альберт Сүз. 30 августта безнең сәгать 6-да башлана, сәгать 8-гә хәтле. Кайда? Каюм Насыйри урамында сәхнә корылачак. Шу андагы чаралар сәгать 10-нарда ук башлана, ләкин безгә аерылган сәгать вакыт сәгать 6-дан сәгать 8-гә хәтле була. Иске татар бистәсендә димәк. Тагын сорауларыгыз бармы? Рәхим итегез. Һәм шулай ук чыгыш буенча шул 30 август көнне без проектны тәкъдим итәбез Чашы Казан гаилә үзәгендә. Анда Альберт Исмаил һәм Арсланы мин чыгыш ясаячакбыз. Ул инде безнең татар бистәсендәге концертка кадәр булачак. Бу безнең бүләк инде шәһәргә, безнең социаль проект центрдан бүләк. Без үзебезнең көчләр белән эшләйбез. Безгә управление культуры безгә сәхнә бирде. Концертны үзебез эшләйбез. Шуңа бүтән жителям и гостям города будет подарок от нас. Управление культурага Азат Искандаровичка бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Безне беренче көннән үк шулай хуплап алып проектны 30 августны без күптәннән билгеләп безгә әйтеп куйды. Менә шунда без сезгә площадка бирәбез дип, һәм бу безнең өчен бик зур ярдәм, безгә старт ясарга бу проектны.
Татар информ мәгълүмат агентлыгының сорауы бар. Рәхмәт. Хәерле көн, минем ике соравым бар. Берсе оештыручыларга һәм икенчесе Альберт Исмаилга булачак. Беренчесе оештыручыларга менә безнең дә пресс-релизда язылган. На мероприятии примут участие яркие представители татарской современной музыки дигән. Менә мин укыдым. Татар дөньясында кайнашкан кеше буларак та миңа бу башкаручыларның бер икесе генә таныш. Сер түгел, ниндидер проектның уңышы өчен бик танылган бер йолдыз кирәк. Мәсәлән, Фирдус Темаев я Элвингрей килсә, анда халык ябырылып килер иде. Мәсәлән, сез бу проектның дәвамлы булуы өчен нинди ничек дип әйтик, фишкасы бар моның? Халык ябырылып килсен, монда яңа дәвер дигән фестивальнең барын белсен, киләчәктә премия барлыгын белсен өчен менә бу фестиваль халыкны ничек җәлеп итәчәк. Монысы беренчесе һәм икенчесе Альберт Исмаилга. Без сезнең белән Салават Фәтхетдиновның по-татарски так петь нельзя дигән сүз тирәсендәге бәхәс турында сөйләшкән идек, хәтерегездә булса, июнь аенда. Сез шул вакытта әйткән идегез, менә бәлки безгә шундый фестиваль оештырыргадыр, татарча җырлый белмәүчеләр белән оешып дип. Мөмкинлектән файдаланып сездән шуны сорыйм. Бу фестивальнең ничек киләчәге, идея бармы, алгарыш бармы? Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Шулпан Шакированың сорауына. Беренче сорау. Екі сұрауға да Альберт айтса да була. Ол біздің соорганизатор. Ярым, мен бір-екі сөз айтам. Элвин Гренларны біз уважаем. Алар да творчески очень одарен, талантливые люди. Но біздің пока гонорарлар түлерге финансирование юк. Ну, бұл шутка, конечно. Бұл кішілерні, міне, сіз білмей біз десіз, мұнда Альберт Исмаил бар. Самый главный кіші. Шурәлі группа, түркіма бар. Біздің мұнда көбісінше дуслар на энтузиазме кімдер выступают. Міне білсін үшін в будущем шул кішілеріне біз сделаем этот проект. Чтобы не только мы эстрадные певцы стали известными. Біздің мұнда не по блату мы берем, не по знакомству, не по семейным каким-то моментам дегенде. Біз творчествоға қарап алабыз кішілеріне. Вот шундай ответ. Рахмет. Һәм икенче сорау. Альберт. По-татарски так петь нельзя деген сұрау бойынша бит инде фестиваль турында. Әлегә мин аларга тәкъдим итмәдем, ләкин шуңа якын аенда әкрен тора бара. Безнең бит бу 30 августта булачак концертыбыз, бу безнең презентация. Без аны тере тавышка ясарга булдык, ләкин бу бары тик тере тавышка булачак дигән сүз түгел. Безнең кысалар бик киң, бөтенесе сыя. Әйнде бу фестиваль турында бар уйлап йөрим, шаярып кына әйткәнем, ләкин бу идея үземә дә ашып китте. Шуңа күрә аларса шундый фестивальнең проектын мин Рамил белән Алсуга тәкъдим итәргә уйлыйм. Ул идея җәмәгатьчелек, татар җәмәгатьчелеге тарафыннан да хупланды. Һәм интернетта да киң бәхәс тудырды. Менә бу по-татарски так петь нельзя, татарча җырлый белмәүчеләр фестивален оештыру идеясы, аның хәтта Австралиядә яшәүче татар җырчысы Зуля Камалова да хуплады. Алсу, хәтерләсәң, моңа охшаш бер фестиваль кайчан үткәрелгән, Корган ботак дигән фестиваль булды. Иң начар җырлар, иң начар артистлар бүләкләнде. Искиткеч матур узды ул көндә. Альберт, сен отдельный проектың бар инде. Без өзебезнең проектны эшләйек. Проект турында минем ишеткән юк иде, бәлки мин ул вакытта яңа дәвер проекты белән тулысынча башым белән кирип киткән булганмындыр. Инде журналистларның да, җырчыларның да фатихасы булгач, инде үткәрмичә булдыра алмыйбыз аны. Аның мәгънәсе шул, менә кайчанда булса этәрелгән, мәсәлән, ни формат дип, инде эфирларга кертелмәгән радиога җырлары алынмаган җырчыларны берләштереп, ул сезнең проект белән аваздаш дип әйтергә була. Хәтта Алсу, менә хәзер шуның башыма шундый уй фикер килде, әле бит безнең кайбер өлкән җырчыларыбыз бар, танылмыйча калган. Шундый җырчылар бар безнең, уже 80гә җитеп бара торган. Хәтта аларны да чакырырга була шундый фестивальгә. Мәсәлән, мисал китерә алам я Соксык төркеменә. Төркеме турында мин бу төркем белән бик нык кызыксынып аларны
тыңладым. Әлбәттә, мин таныш Заһира абый белән дә һәм ул бик шатланды шушындый проект башланганга, кызганычка каршы килә генә алмады, ул җитешмәде, чыгыш ясарга, группа җыю проблемасы, чөнки бүгенге көндә ул острый вопрос дип әйтик музыкантларның. Шуңа күрә безнең социаль продюсерский центрда булачак музыкантлар, алар безнең кемнәрнең группалары юк, аларга без ярдәм итеп җырларны чыгарачакбыз һәм уйнаячакбыз. Инде безнең өлкән музыкантлар арасында Саксык төркеменә кайтасым килә. Бу төркем беренче дип әйтергә мөмкин. Безнең Татарстан күләменнән чыгып, инде менә немецкий студияда яздырып, аларны поддержкалары булган әлбәттә ул вакытта. Алар чыгып, безнең Татарстан даун яклап йөргән группаларның берсе. Алар рок нинди юнәлеш? Саксык. Этно-рок, шул юнәлешләрдә, әйе. Аларның җырларын тыңлап карасагыз, кайбер дип сыйфат шул хәтлек яхшы, менә бүгенге көндә әле аңа әкренләп күтәрелеп баралар гына ул сыйфатка. Шуңа күрә инде бу проект белән гомумән бу уйлар белән, идеялар белән яшәүчеләр булачак һәм булыр да дип уйлыйбыз. Үзебезнең мәсәлән минем өстисем килә хедлайнерлар буенча сорау булган иде. Безнең летний фестивальдә, җәйге фестивальдә килә буласы зур итеп үткәргәндә, шулай премияда әлбәттә безнең хедлайнерлар булачак. Чөнки анда безнең инде без зурдан үткәргәчтен безнең концерт кунаклары, хедлайнерлардан башка әлбәттә берничектә булмый. Алар фишка булачак, ләкин кемнәр икәнен без хәзерге көндә карыйбыз, ел буена карыйчакбыз, аралашачакбыз. Бу инде хәзер без әйтә алмыйбыз, шул була дип, чөнки ул кеше булмаса, аннары тагын аңлашылмаучанлыклар килеп чыгарга мөмкин. Шуңа җавап булачак хедлайнерлар, кунаклар. Рәхмәт, тагын сораулар бармы? Мөмкинме? Ханым Туташ, белмим, сез үзегез проектның җитәкчесе, шул вакытта җырчыда ултыра бара бу проект сезне пиарлаштыруга гына торып калмасмы, яшь башкаручылар турында антып, һәм сез аларны, именно яшь башкаручыларны, менә самородокларны каян эзләргә җыйнасыз? Рәхмәт. Без проектның концепциясында без төрле Россия күләмендә һәм гомумән Россиядән да чыгып отборочный турлар ясарга җыйнабыз. Шулай ук без бәлки конкурста ясарбыз. Без моның турында шулай кичә генә сөйләшә башладык, планга кертергә. Үземнең иҗат буенча әгәр дә мин носитель булмасам, бу проект минемчә мин аны булдыра алмас идем. Я не смогла бы прочувствовать все тонкости, которые вот сейчас на данный момент вообще проект реализуется. Чөнки монда интуиция, монда алдан күрә белү һәм гомумән аны тирәнтен тою бик мөһим. Инде әйтеп үткәнемчә, Булгар радиосында әгәр дә мин үземнең инде үземнең творчеством турында гына уйлый торган булсам, инде Булгар радиосында мин бары тик үземне үзем кунакка чакырып шулай гына утырган булыр идем. Монда минемчә ул вакытта ук төрле башлангыч һәм танылган башка вәкилләргә акцент бирелде һәм бу биреләчәк. Бу барачак барсы да бер тигез. Кемнедер күтәреп, кемнедер төшерү минемчә именно ул әйбер. Можно добавить тоже? Дұрыс айтты Алсу, то есть сами организаторы этого проекта должны быть профессионалами именно, да? Ну, в этих направлениях. Альберт Нолган, да, очень профессиональный музыкант, песни очень, крутые, можно сказать, во всех смыслах. Алсуның тоже көп жырлары бар, көбісінде ешқашақсыз жоқламай. Тоже определенное признание пользуется не только в Татарстане. Әйтеп үтәсем килә, Россия күләм композиторлар конкурсында мин икенче урын алдым һәм моның белән мин бик кызыксынам. Конечно же, мы будем развивать и собственное творчество, если материал подходит по формату, контенту, так скажем. Будем из этого делать качественную татарскую музыку.
для общего дела, во благо общего дела, так скажем. Рахмет. Сұраулар бар ма тағы? Еще есть вопросы? Коллеги, пожалуйста. Здравствуйте. Тагир Валиди, Россия-1, ГТРК Татарстан. Скажите, пожалуйста, вот подобный концерт планируется разовый или он будет каждый год проводиться? И все-таки уточните, пожалуйста, мне, видимо, только одному было непонятно, он будет проходить в Старо-Татарской Слободе или около Чаши? У нас в рамках, спасибо за вопрос, в рамках празднования Дня города у нас есть основная сцена, где Чаша, то есть центр семьи Казан. Там у нас будет блок, 2 песни. То есть мы презентуем 2 песни. А основная концертная программа будет, где Старо-Татарская Слобода, там будет 2-часовая концертная программа. Вот это. Анда күпме артист бар безнең? Чашада 11 артист була безнең Чашада. Yok, Чашада түгел, татарская усадьбада. Чашыда 2, татар бистесінде 11. Да. То есть в один день мы как-то вот 5 часов да, на Чаше будет и с 6 до 8 Татарская Слобода. И второй вопрос напомните, пожалуйста. Был вопрос. Насчет Дня Республики, я думаю, если понравится руководство республики жителям и гостям, я думаю, конечно, это хорошая будет практика. А так мы планируем свои именно мероприятия проводить каждый год. Это летний фестиваль, масштабный, так скажем, да, с приглашением звезд российской эстрады, там, в том числе, возможно, представителей, то есть татарской музыки из России, там, ну, со всего мира, из диаспор. И также ежегодная премия, то есть музыкальная премия «Яңа дәуір», где будут вручаться статуэтки, признаваться именно самые яркие представители татарской современной музыки. Диаспорларға келгенде инде Татар конгрессы белән шулай ук бу проектның башында ук элемтәгә кердек һәм алар шулай ук безне идеяны бик күтәреп алдылар. Һәм без төрле илләрдәге татар оешмалары, татар җәмгыятьләре, татар яшьләре белән барысы белән дә элемтәгә кереп, без зурдан бу движениены башлаячакбыз. Һәм әлбәттә Мәскәүдә дә безнең дә татар оешмалары бар. Хәрәкәт дигән шулай ук барлык оешмалар, җәмгыятьләр белән без эшләргә, сотрудничать итәргә һәм берләшергә без. Ну да, идею в целом все поддерживают. Денис Батридин из Финляндии, Зуля Камал тоже в курсе проекта. Вот у нас на концерте 30-го Татарской Слободе будет Базарбай из Урумчи, из Китая, татарин. Со времен Чингисхана там же татары остались. Вот он приехал тоже на историческую родину. И он свою авторскую песню исполнит. Не национальную песню, то есть именно авторскую. И это будет в новом формате блюза. Вот Альберт, как арт-директор, ну, совместно сделали очень красивую аранжировку. Блюз. Это будет впервые, да, тоже. Бик кызык чыкты. Безнең репетициялар бик кызыклы үтә. Бүгенге көндә инде август буена без репетициялар ясыйбыз. Безнең арт-директор үтүбезчә Альберт Исмаил музыкантлар белән оештырып, барысында контрольдә тота. Минем исем яңгырга шәйдә үзем әйтим инде. Это как-то сабагыз халинега әйләнеп китте бу безнең пресс-конференция. Аңга китмәсен инде. Без Бәтле максат үзебезне генә күтәрү түгел, үзебез турында тоже уйлыйбыз. Ләкин беренче чиратта без милләт турында уйлыйбыз. Баналь яңгыраса да без милләт турында уйлыйбыз. Шунап та Базарбайны чакырдык. Базарбай анда шундый кызык әйбер, кайбер җырчылар тере тавышка беренче тапкыр җырлыйлар. Ягъни үз шулык җырларды шушы форматта җырлау үзләренә дә кызык булып китте. Шундый яңа үзләре өчен яңалык булды. Һәм хәтта илһамланып киттеләр. Ошады кыскасы. Шуңа безнең тамашачыларга да ошар дип ышанасы кала. Һәм гомумән татар телен, татар мөхитен дип әйтик, мөхитенә, татар музыкасына, татар тамашачысында мәхәббәт уятырга без үзебезнең өлешебезне кертәсебез килә. Һәм гомумән татар тамашачы гына түгел, без андый рамкаларда тормыйбыз дип әйттек инде. Гомумән дөнья күләм масштабларда без планда. Рәхмәт, Алсу, әгәр дә мөмкин булса, менә без соңгы фикергезне рус телендә дә әйтегез әле, чөнки безне рус телле телеканаллар төшерә. Һәм аларга кирәк синхрон өчен. Переводный текст.
Так, ну, наш проект, именно, как я уже говорил в начале, нацелен на то, чтобы через современную татарскую музыку сохранить татарский язык. Чтобы молодежь слушала тоже татарские песни, не только русские и английские, так скажем, да, и в дальнейшем прийти к качественному международному саунду, ну, уровню. Конечно, это нужна огромная работа для этого. Мы именно поэтому призываем всех профессионалов объединиться с эстрадой, то есть представителей альтернативной музыки. Также, ну, с всех современных жанров, да, конечно же, мэтры, если нас поддержат, будем тоже очень рады, потому что у них колоссальный опыт жизненный, творческий и так далее. И вот в целом, то есть задача сделать конкурентоспособную на международном уровне татарскую музыку современную. Рахмет, спасибо. Спасибо коллегам за внимание. Келгеніңіз үшін бек зор рахмет. Концертта ұшырашырбыз. Барыңызға да оңышлы іш күндері. Всем удачи. Бек зор рахмет. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз.